Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Бүген 13 апрель, атнаның шәршәмбе киче, димәк эфирда Теләче телевидениесе атна вакыйгалары тапшыруы. Бүген безнең программада. Туган авылым комплексында яна бер матурлык туды, биредә намаз йорты ачылды. Теләче урта мәктәбе укучылары районыбызның Үзәк урамында нишли? Флешмоб турында без әзерләгән репортаж. Районыбызда чисталык 2 айлыгы башланды. Шул уңайдан районыбызның оешма предприятие, учреждениелар территорияларын чистарту бара. Апрель җитү белән көннәр җылынды, кар сулары да үз юлларын тапты. Урамнарда хәзер кар бик сирәк күренә, ә менә әле басу кырларда алар саклана. Әмма бик тиздән районыбыз игенчеләре дә язгы кыр эшләренә тотыныр. Шул уңайдан игенче механизаторлары белән безнең иҗат төркемендә очрашып кайтты. Эльмира Ахмәтҗанова теманы дәвам итәр. Авыл акрынлап язгы кыр эшләренә әзерләнә. Һава торышы бүгенгедәй җылы торганда, озакламый тулы куәткә басу кырларда эш башланыр дип өметләнә игенчеләр. Игенче ширкәте дә язгы кыр эшләрендә катнашачак техникларны барлап, ремонтлап куйган. Язгы кыр эшләренә әзерлек безнең узган ел октябрь аеннан башланды инде ул. Җәй көне, пока көннәр җылы вакытта, аяк асты кыр вакытта күп кенә тагылма машиналарны ремонтлап куйдык. Кыш көнаның электр энергиясе дә күп кирәк була. Шуңа күрә күп кенә тагылма машиналарны көздән ремонтлап куярга тырышабыз. Калганнарын план нигезендә кыш буена ремонтладык инде. Безнең язгы чәчүдә 12 техника катнаша инде. Тагылма машиналары белән. Алар барысы да бүгенге көндә ремонтланып, әзерлексез гына бастырылганнар. Эшкә әзер. Запчастлар мәсьәләсе ничегрәк булды икән? Запчастлар мәсьәләсе ул авыл хуҗалыгында ел сайын авыр инде, ләкин җитәкчелек сораган вакытта кирәк кадәр акчасын күчерде. Аларга рәхмәт. Вакытында булды запчастлар. Аннары соң менә техникаларда елдан ел искерә бит. Сездә бу мәсьәлә ничегрәк тора? Һәм кадрлар бар микән менә алар белән эшләргә? Пока кадрлар бар, бөтен специфика булмаса да, менә күрше Ашавылыннан бездә берничә кеше эшли инде, Теләчедән 1-2 кеше эшли. Безнең хөрмәтле Дамир Камиш ярдәме белән техникалар соңгы елларда бик яңартылды. Техникалар искегә әйтмәсем, зарлана торган түгел яктан. Язның бер көне елны туйдыра дип татар халкы юкка әйтмәгән. Игенче ширкәтенең механизаторлары да моны яхшы аңлый. Гомер буе хуҗалыкта хезмәт куйган Рауил, Гыйлфан абыйлар да үз эшләренең остасы. Бүгеннән басуга чыгасы дисәләр дә, без әзердә икмәк үстерүчеләр. 38-нче язгы чәчү кырышына кирип барам. 38 ел, 38-нче сезон. 73 тракторында эшли башлаганым. 77-нче елына аннары Белорус тракторына утырдым, аны 4 эшләдек. Хәзер 12-21дә яңа трактор узган ялганап кайткан. Хәзер әлеге кеше килә түгел бит инде. Вакытында җылы слава суыгы да вакытында бар. Хәр бит бере бу җәй яңгыр ява, ай кыш көне җәй көне кар ява дигән күп. Төрле вакытлар була инде. 84 елны Балныш совхозында эшләгән вакытта Чытрыйда 1 май көнне агрегатларны җыеп кайттык, чәчү беткән. Шулай ук булды. 84 елда бу Балныш совхозы вакытта. 40 ел инде мин эшли башлаганга тракторда. Нинди техникадан башлаган егыз эшегезне шунсын әйтеп китегез әле? Шул вакытта Белорус дизелдә, ДТдә эшли башладык. Менә кайта башлады тракторлар. Менә нинди кыенлыклар туды икән язгы кыр эшләренә әзерлек вакытында һәм түләү мәсьәләсен аңлаттылар микән, кызыксындыру чаралары бармы? Җыелыш чәчү алдыннан җыелыш булды, шуны аңлаттылар, түләү мәсьәләләрендә, ярдәмендә. Районыбыз хуҗалыкларының язгы кыр эшләренә әзерлеге уңайыннан үзара тикшерү үткәрелде. Махсус комиссия тикшерү барышында техника паркларының торышына, ремонт сыйфатына һәм амбар хуҗалыкларын тикшерде. Әлеге бәйгедә беренче урынга алан ширкәте, икенчегә игенче һәм өченчегә агролак белән Тукаш хуҗалыгы лаек дип табылды. Эльмира Ахмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Районыбыз эшмәкәре Рифкат Шафиковның матурлыкны яратучы кеше буларак беләбез. Туган авылым комплексында да ул гаҗәеп матурлык тудырды. Биредә мини-зоопарк, музей бар. Алар янәшәсенә күптән түгел намаз йорты да кушылды. Әлеге йортта беренче тапкыр азан яңгырап, район башлыклары катнашында намаз укылды. Хәбәрчебез Раил Рашитов дәвам итәр.
Узган атнада Туган авыл кунакхана кафе комплексында намаз укучы юлчыларны шатландыра торган вакыйга булды. Туган авыл биләмәсендә урнашкан намаз йорты ачылды. Әлеге чарада районыбыз башлыгы Илдус Зарипов һәм хәзерге вакытта Биектау районы башлыгы, Теләче районының беренче башлыгы булып эшләгән шәхес Рөстәм Кәлимуллин да катнашты. Хисләр иң яхшы хисләр инде. Нигә дигәндә без монда элек Теләченең Сабан туйында булалар яшыкта, әлмәендә керешеп тә йөргәнем. Монда инде аннан соң монда Теләче районы ишкач зур майдан ясадык. Шунда карап, әлмәндә бу җирдә Таң колхозының сыерлары йөридер. Алар белән сөйләшеп, аларны күчереп, анда Сабан туйны ясадык. Анда инде агачлар утырткан идек, парклар, ниләр, агачлар да үсеп китте. Хәзер инде менә дәвамлы булды. Шушындый менә безнең әйтелгән эшмәкәрләр, шундый матур биналар төзелделәр, кафелар, мини-зоопарк дип әйтәләр бит, мини-зоопарклар бөтенесе дә шаккатырлык. Кайткан кунакларга Теләчегә килергә урын бар, урыны матур, табигаты матур, бик әйбәт җирдә, бик әйбәт урында. Очрашуга Кибәче авылыннан, Теләче авылыннан мөхтәрәм кешеләр, мәчеткә йөрүче абыйлар килгән иде. Мәҗлесне исә районыбызның имам мөхтәсибе Исмаил Хәзрәт Фәләхиев алып барды. Намаз йортын булдыру артыннан йөрүче кеше ул районыбызның уңган эшмәкәр Рифкат абый Шәфыйков. Аның әйтүенчә, юлчыларга намаз укып чыгарга уңайлы бер бина салу теләге Туган авылны ачып җибәргән вакыттан бирле күңелендә яшәгән. Бу фикер яңадан куәтләнде инде. Монда туктап өйлә намазына туктап юл кырыенда укыйлар, бүлмәгә сорап керүчеләр күбәйде. Мен монда инде салырга уйладым бер кичкенә генә шул намаз ие шикелле. Менә быел бу моны тормышка ашыру мөмкинлеге туды инде. Моны тизләтергә дә туры килде, чөнки районга бик зур күп кунаклар килде. Бөтен Рәсәйдән 650 кеше килделәр. Өйлә туры килделәр. Бөтенесе шушы йортка алып, намаз укып, бик зур рәхмәтләр әйтеп киттеләр иде. Мин моны уйладым. Дөрес булган дип. Моннан кеше өзелми, һәр көнне керәләр, гыйбадәт кылып, шукрана булып китәләр. Бу көнне намаз йортында Коръән укылды, дугалар кылынды. Әлеге бина халыкка озак хезмәт итсен дигән теләктә калабыз. Раил Рәшитов, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. 6-7 апрель көннәрендә районда гражданнар оборонасы буенча укулар узды. Өйрәнүләргә йомгак ясалганнан соң район гражданнар оборонасына әзер дип табылды. Каладан килгән тикшерү комиссиясе районга уңай бәя биреп китте. Узган атнаны районыбызның Батыр спорт комплексында Сәгыйд Гыйниятуллин призына көрәш ярышлары үтте. Традицион көрәш ярышларыннан безнең хәбәрчеләр әзерләгән материал. Чираттагы спорт ярышы Сәгыйд Гыйниятуллин призына Батыр спорт комплексында узды. Спорт чарасы тантаналы шартларда башланып китте. Бәйге 2000 елда туган һәм аннан да яшьрәк егетләр арасында барды. Барлыгы 9 мәктәптән 100дән артык укучы катнашкан спорт бәйгесен Россиянең атказанган фермеры Сәгыйд Гыйниятуллин үзе дә күзәтте. Бу көрәш безнең районда хәзер 22 мәртәбә уза быел. Хәзер елдан ел малайлар һаман да арта сортлары, һаман да көчләр күбрәк килә башладылар. Бәйге бик киеренке барды. Һәр көрәшче турнирга ныклап әзерләнгән. Нарсы егете Тәбриз Фәләхов та бил алышу җиңелләрдән түгел диде, үзенең уйлары белән уртаклашып. Мин Нарсы мәктәбенә килдем. Мин көрәш белән 2нче сыйныфтан бирле шөгыльләнәм. Алдан уңышлар булмаса дагы, хәзер Аллаһка шөкер, уңышлар бар. Бу турнир миңа бик ошый. Көрәшчеләр бик көчле, көрәшүгә җиңел түгел. Олы Миша урта мәктәбе командасы авылдашлары Сәгыйд Гыйниятуллин призына үткәрелүче турнирга бик теләп килгән. Ныклап әзерләндек, сынатмабыз диде команданың тренеры. Көрәшләр безнең инде ул күп көрәш ул ел буе 6-7-8 көрәш була барлыгы, но иң якыны безнең өчен менә Сәгыйд Гыйниятуллинның инде күңелгә якынрак, чөнки без үзебез Олы Мишадан, ул элек инде Олы Мишада үтәдер, Олы Мишаның спорт залында үтәдер ул көрәш. Спорт стасы Сәгыйд Гыйниятуллинның уллары Илдар Фирзер дә милли көрәш буенча зур җиңүләр яулый. Кызы Гүзәлия дә абыйларыннан калышмый. Әлеге турнирда да Гүзәлия 3нче урынны яулады.
Мен де кішкене шақтан күреше башладым. Башта муаларда күрешем, метискада күрешкенім бар, түрлі соревнованияларда, пресс орындарда болғаны бар, пресс болмағанда бар. Кішкене шақтан Илдар абы үйрете башлады. Ол меңа бүтін сірлерін үйретті күрешінің. Нара әтті болыша үйретті ол да, һәм Фисар абай. Ол да біле мен үйреті. Обылар күрешкеш, мен де күрешес келді, һәм мен қазір де күрешем әлі. Алла білсе, анары өскештен әйбәтләп күрешергә исен. Бәйге ахырында җиңүчеләргә грамоталар, медальләр һәм Сәгыйть Гиниятуллин әзерләгән истәлек бүләкләре тапшырылды. Илмир Ахмәтҗанова, Иннар Ханипов, Теләче телевидениесе. Узган атнаны Теләче урта мәктәбе укучылары районыбызның Үзәк урамында флешмоб оештырды. Әлеге чара турында тулырак киләсе видеоязмада. Шушы көннәрдә Теләче урта мәктәбенең 9 В класс укучылары Теләче авылының Үзәк урамында сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатыннан флешмоб оештырдылар. Бу безнең антинаркотический акция. Нигезендә инде здоровый образ жизни сәламәтлеккә багышланган. Хәзерге вакытта балалар күреп киттегез плакатлар белән кемнәр тәмәке тартмыйлар, кемнәр яхшы здоровый образ жизни алып баралар. Шулар белән подпись ябыз. Акция барышында алар узып баручылардан сораштыру үткәрделәр. Мәсәлән, без сәламәт яшәү рәвеше яклы, ә сез нәрсә сайлыйсыз? Алга таба сәламәт яшәү рәвешен алып баруның өстенлекле яклары турында сөйләшенде. Район халкы акциядә теләп катнашты. 8 апрель көнне район советының утырышлар залында муниципаль район башлыгы Илдус Зарипов җитәкчелегендә террорчылыкка каршы туры комиссиясының чираттагы утырышы узды. Утырышта хокук саклау органнары, оператив хезмәт вәкилләре, авыл җирлекләре башлыклары катнашты. Утырышта түбәндәге мәсьәләләр каралды. Бөек җиңүнең 71 еллыгына багышланган масса күләм чараларны оештыру һәм уздыру. Алан һәм Олы Миша авыл җирлекләрендә террорчылыкны һәм экстремизмны кисәтү чараларын оештыру. 2016 елның 1 кварталына читтән кайткан кешеләрне миграцион исәпкә алу эше турында. Теләче муниципаль районында оператив хәлнең торышы. Во избежание таких провокаций, мы всех знаем, всех на лицо, своих односельчан, если буду рук, шуры, все остальное, могут быть, пугать не хочу пока, но преждевременно, но тем не менее мы должны быть бдительными. Пусть народ гуляет, отдыхает, но мы, власть, мы должны зорко следить. Районыбыз үзенең эшмәкәрләре белән дан тота. Сарыкчылык, сөтчелек тармаклары белән бер рәттән районда яшелчә үстерүчеләр дә бар икән. Әбдә авылында яшәүче Фәйзиевлар гаиләсе әнә шундыйлардан. Алар күпләп кыяр үстерү белән мәшгуль. Хәбәрчебез Илмир Ахмәтҗанова әзерләгән сюжет. Урамда яз фасылы хакимлек итә. Әбдә авылында яшәүче Фәйзиевлар хуҗалыгында инде күптәннән җәй. 250 квадрат метрны биләгән теплицада кыярлар өлгергән. Авылда эш булмау йорт хуҗасы Рифнурны яшелчәлек тармагына кирип китәргә этәрә. Ну, башта йөрдек инде шабашкаларда, эштә авыр эше. Аннары уйладык инде попробовать теплицаларны дип инде. Теге балаларны ашатырга кирәк, киендерергә кирәк. Эш юк әбдә. Шуңа күрә тотындык инде. Авыр булганга күрә инде. Үзебез акчалар җыеп, теплица төзә башладык инде. Менә сезнең бит инде кайбер кешеләр әзер теплицаларны ала. Менә сез үзегез эшләгәнсез икән. Менә burada да Мен үзем сварщик, үзем строитель, үземчә ясадым инде. Тегеләй кыйбат та чыгадыр, акча да юк ул вакытта. Үзем эшләдем инде, материаллар үзем алып, нитеп эшләп киттек инде. Әкренләп. Куркып инде бөтен акчаларны бетердек инде. Фәйзиевлар гаиләсе гыйнвар аенда ук 600 төп кыяр үсентесе утырта. Әлеге эш белән күбрәк Лариса шөгыльләнә. Көндә су сибү, тәрбияләү җиңел хезмәтләрдән түгел. Көннәр кояшы булмагач, кыяр үсентеләрдә авырган. Хуҗабикә үзенең сорауларына җавапны китаплар интернетта таба. Мул уңыш алу сирен Хуҗабикә безгә дә чиште. Любить надо. Любить будешь и вырастет все. Тяжело? Тяжело сажать, конечно. Смотреть надо, то листья желтеют моментально, кривятся. И не знаешь, что добавлять уже им. Сейчас вот больше воды нужно им, чтобы хлоп наливался. Наливаются, некоторые сохнут уже, сверху идут. Сил не хватает у них на каждую. Завязей много. Добавляем кальций, чтобы когда что-то не хватает им,
Добавляем кальций, поливаем. Прищипывали вот недавно, ходили, чтоб огурцы пошли. Теплица утын ягып җылдыла. Төннәрендә мичкә ягып чыкканнар. Тыңгысыз гаиләнең хезмәте юкка чыкмаган. 400 килограммнан артык кыярны сатырга өлгергәннәр дә инде. Бүгенге көндә кыярга сорау зур ди. Улы белән килененә ярдәм итүче Фаянур ханым. Үзе дә гомер буе яшелчә үстергән әни кеше улы белән килененә олы терәк. Үстерәлек ел сайын. Банкалар белән тузыбыз помидорын, кыярын. Ел сайын 25 банка, 3 төрле банка белән. Инде хәзер инде малайлар, инде менә килен белән малай тотындылар, инде моңа гел картайган сайын 50-гә җитеп килә малайыбыз. Авыр балар стройкада эшләделәр икесе дә. Кайда эш бар шуң бирделәр инде. Инде менә шу кыярга теплицага тотындылар инде. Теплица белән башладылар бу ел менә. Фалиянур апа, менә шушы эшкә тотынабыз дигәйсез бит инде олы кеше, идея хуҗа кеше дип әйтик. Ничегрәк карадыгыз икән аларның идеясына? Курыкмадыгызмы? Дөнья хәтле акчалар кирәк бит инде моңа. Байтак финанс. Курыкмадык инде, курыкмадык. Нишесен куркып инде? Хәзер һаман да бит кирәк. Алар шул интернеттан карап инде үзләре, шуннан өйрәнделәр башта. Теплицалар бар бит, күрсәтәләр интернетта. Шуннан карап шулай итеп башладылар инде, башладылар. Фәйзиевлар гаиләсе беренче уңышны март аенда сатуга чыгарган. Август аенда яңадан кыяр үсентеләре утыртып, яңа ел бәйрәменә кыяр өлгертергә исәп тота. Алай гына түгел, тагы 250 квадрат майданга теплица кору теләге белән дә яналар. Миңа бер кеше булышты, аларның теплицалары Шагилида бар. Алар килеп карадылар, бер 3-4 мәртәбә утыртып та киттеләр безгә. Шулар булышып җибәргәннәр безгә. Әз генә дип булай иттереп өйрәтеп киттеләр инде. Менә тагын хочу шушындайны икене ясарга. Шушындай теплица, помидорлар үстерергә, суганнар, редискалар инде, кышка инде Алла бирсә, менә августта тагын утыртып карыйбыз инде. Күч җитсә, быел тагын төшәбез инде. Булсынга дип эшләүче Лариса белән Рифнур кыяр гына түгел, теплицаның бер ягына помидор да утырткан. Чәчәк үсентеләре дә байтак үсә бирде. Кызыксынучан, эзләнүчән гаилә алга таба үз эшләрен тагын да җәелдерергә хыяллана. Илмир Әхмәтҗанова, Илнар Ханипов, Теләче телевидениесе. Район башкарма комитеты җитәкчесе карары белән районда 1 апрельдән 31 майга кадәр торак пунктлар, оешма предприятиелар, учреждениелар территорияларын, балалар мәйданчыкларын, массакүләм ял итү урыннарын, юл кырыйларын, автомобиль юлларын, сәнәгать һәм көнкүреш калдыкларыннан чистарту 2 айлыгы игълан ителде. 2 айлыкны үткәрү буенча район штабы төзелде, территорияларны чистарту буенча чаралар планы эшләнде. Үзара салым җыю буенча референдум акчаларын җыю башланды. Авыл җирлекләрендә әлеге эш инде төгәлләнү алдында. Әтләшә авыл җирлегендә бу акрынрак бара. Шуңа да хөрмәтле райондашлар, үзара салым акчаларын кыска срокларда авыл җирлегенә тапшырсак иде. Акчаларны шулай ук Акбарс банкының кассаларына тапшырырга була. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хөрмәтле Теләче газетасын укучылар. 1 апрельдән 2016 елның 2нче яртысы өчен рәсми төстә Теләче газетасына язылу башланды. Тулысы белән язгы һәм җәйге мәшәкатьләргә керешкәнче, безнең район газетасына язылырга онытмыйк. Район газетасы район көзгесе. Аның битләрендә район тормышы яктыртыла. Теләченең хезмәт сөючән халкы, районда узган вакыйгалар, гыйбрәтле язмышлар, халык авызы рубрикасы белән танышып барасыгыз килсә, Теләче газетасына язылыгыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшырубызны сезнең тәбрикләү хатларыннан селгән музыкаль бүләк сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Бердән-бер тәбрикләү хаты Теләче авыл якларына юлланыр, зәңгәр экраннар янына якынрак үзенең гомер бәйрәмен юбилеен билгеләп үтүче Хаҗиев Тәбриз Хәниф улын дәшеп калабыз. Теләче авылында яшәүче Хаҗиев Тәбриз Хәниф улының 15 апрель көнне 50 яшьлек юбилее. Кадерле без. Синең әле акыл, зиһен туплап, күңел байлыгыңны башкалар белән уртаклашып яши торган матур чорың. Матур гаиләдә тәүфиклы балалар үстереп, аларга белем алырга, тормышта үз урыннарын табарга, максат хыялларын чынга ашырырга булышучы чын әти, хәләл җефтеңә тугры гомер юлдашы. Энең сеңелләреңә ярдәмчел абый, безгә кайгыртучан ул булып сокланырлык итеп яшисең. Алга таба да көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт, ярдәмчел, бәхетле, сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле һәм озын булсын.
Тормышыбызга ямьстә, безгә, гаиләңә терәк булып, авырмый, кайгы хәсрәт күрми, тормыш юлдашың Гайша белән бергә озын бәхетле гомер кичерүңне телибез. Сиңа гаилә шатлыгы, ике кызыңның бәхет игелеген күрергә язсын иде Ходай. Юбилейда нәрсә теләсәк тә алыштыра алмас саулыкны, Аллаһ насыйп итсен имәндәйнек, какшамаслык саулык байлыкны. Гайша белән тигезлектә яшә, сыгылмый мең гомер тауына. Балаларың, туар оныкларың куандырсын тагын да. Бәйрәмнәрең кабатланып торсын, сөтелгәндә гомер йомгагы, борчу шатлыкларны уртак итеп, янәшәңнән бәхет атласын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Гайша, балаларың Миләүшә, Алсу, сеңелләрең Гөлнур, Камил, Гөлназ, Рашат, энең Алмаз, Халисә, оныкларыбыз, кодагыйларыбыз, туганнарыбыз исеменнән, Олы Шыңар авылыннан әтиең Хәниф һәм әниең Җәүһәр диелә. Хөрмәтле туган көн иясе Тәбрис әфәнде, хатта язылган ихлас матур теләкләргә без Теләче телевидениесе иҗат төркеме дә кушылабыз. 50 яшьлек юбилейгыз котлы мөбарәк булсын. Саулык, сәламәтлектә, гел дә шулай һәрбер туган көнне матур таңнарда, матур көннәрдә каршы алырга язсын. Гомер бәйрәмнәрегез белән сезне. Uzadı vakit dizilegi bilen Sizmi kaldım yıllar uzağanım Yaşayseler bezinin valderle Tuzda Rabbullah yıllar tuzanım 50 yaş bit ömür şiddetli gel 50 yaş bit ellidirler şah Haman 18'de girdik Şaşlar güne Bizinin biraz Eşulayda sağınaman Tavgı qabat Pışkan yaralarını Millan kuleme köle şalvarlardan Yegit bulap yürgen şaklarını 50 yaş bir gönme şiddet tugel 50 yaş bir ellidirler şak Kungel haman 18'de girdik Şaşlar güne bizinin biraz Unuttular yıllar kızlar güzellep Unga suluğa